Millet жиынында икенче очрашу бу. Бер ел элек тәүгесендә татарларның гамәл стратегиясе кабул ителгән иде. Сүз башында Милли шура рәисе аны тормышка ашыру буенча башкарылган эшләргә тукталды. Чараларны пандемия нигезендә булса да күпләп үткәрә алдык. Ул форум очрашулары дибезме, үткәргән сабан туйларыбыз дибезме, авыл хезмәткәрләре, эшмәкәрләрнең җыелышлары дибезме. Алда торган зур эш халык санын алу. Саннарны күрсәтер. Соңгы исәп буенча илдә 5 миллион 300 мең татар яши. Бу залда 500 зыялылар, милләт өчен янып йөрүчеләр. Президент үз чыгышында аларга мөрәҗәгать итте. Әлбәттә безнең өчен халык санын алу, татарларның хисабы күпме булыр. Ул мәсьәләләр безнең барыбызда барчы. Менә без монда республика күләмендә бу эшне оештырырга безнең кешеләребез бар, ресурс бар. Безнең 3тән 1 генә Татарстанда яши. Әгәр дә сез булмасагыз, сезнең ярдәмегез булмаса, әгәр дә сезнең белән эшләмәсәк, бу эшне алып барып булмый. Шуңа күрә моңа хәтле сезгә таянып эшләдек. Бүген сезгә таянабыз. Киләчәктә дә сезгә таянып эшләрбез. Сезнең хезмәтегез өчен, татарлыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Сезгә исәнлек саулык. Мәктәпләрдә татар теле укытылмау, катнаш никахлар мәсьәләсе кайбер кешеләрнең, ягъни политехнологларның татарны төрле төркемнәргә бүлгәләргә тырышуы, ничек кенә булмасын, татарча сөйләшә алмаган очракта да милләтеңне онытмау кирәк. Барысы да үзебездән тора ди делегатлар. Татар шәһәрен тулышышы Татарстанда, татар шәһәрен тулышышы Башкортстанда шул хәл. Димәк, бу үзебезгә бәйле икәнле баса. Шул катнаш гаиләләрдә бала туса, әнисе татар булса да, әтисе татар булса да, нигә баласы татар түгел? Нигә аны татар дип язмыйлар, татар дип тәрбияләмиләр, татар ясамыйлар? Соңгы исәпләр буенча 1 миллионнан артык татар Башкортстанда яши. Җыенга күрше республикадан зур делегация килгән. Татар балаларына динне, тарихны, татар телен, традицияларын өйрәтерлек һәм үз аңын ныгытырлык уку йортлары булса, халкыбызның киләчәге үтте. Татарлар белән башкортлар турында сөйләгәндә Минтимер Шәймиев ике халыкны бер кошның ике канаты дип атады. Безгә бердәмлек кирәк дигәндә, шуны әйтәсем килә. Инде президентыбыз Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләне үзенең сәясәтендә төп юнәлеш иттереп тора, чөнки әгәр дә без бердәм булмасак, үз республикабызда бердәм булмасак, татарлар дөньяви күләмдә ашаганда без нәрсә эшлибез, нәрсәгә омтылабыз, бернинди дә безнең кабылабыз булмас иде. Безгә Мустай Кәримнең әйткәне булды. Татар белән башкорт ул бер кошның ике канаты. Ул талантлы язучы. Шулай иттереп төгәл иттереп әйтергә, аның белән дөресен әйткәндә яңадан бәхәс әшәсе дә юк. Безне беркем дә үзара узыштыра алмас. Тарихта андый омтылышлар булган, ләкин алар уңышка ирешә алмаган. Бу юлда без ике мөстәкыйль халык булып, әлеге сынауларны җиңеп чыгарбыз. Россиядә сибелеп яшәгән татарны берләштерүнең бер ысулы мәдәният. Фирдус Тимаев кулга баян алып, сынауларны җиңү турындагы җырын башкарды. Гәмәрләрне куып җилләр исә, без татарлар бирешмәбез, Алла кем бирсә. Бу безгә сынау түгел. Әллә нәрсә кем итеп яза торган булсалар да үзебез булыйк. Татар арта, һәм шунлыктан аның саны да кирәк безгә. Аның безгә әлбәттә саны белән сыйфаты кирәк. Бу чарага алып килдек бик зур чемодан. Шул чемоданга без тутырабыз бөтен фикерләрне, бөтен әйткән сүзләрне. Президент җыенда чыгыш ясаган һәркемне игътибар белән тыңлады, борчуларны да, тәкъдимнәрне дә. Әлбәттә безне борчыйтыр. Менә мәктәпләрдә укыту, менә бу юридик яктан шулай системалар рәвештә эшне алып бару, ул мәсьәләләр бик кирәк. Урыннарда булганда без күп кенә регионнарга чыгабыз, чит илләргә чыгабыз, без гел үзебезнең милләттәшләребез белән очрашып, киңәшеп, эштән килгәндә ярдәм итеп, шундый эшне алып барабыз һәм барачакбыз.
Татар мәдәниятен саклау һәм үстерүгә зур өлеш кертүчеләргә президент дәүләт бүләкләрен тапшырды. Аны мәдәният, мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре, актив җәмәгать эшлеклеләре алды. Безнең каналның татарлар тапшыруы мөхәррире Ләйсәнә Садретдинова фидакарь хезмәт өчен медаленә лаек. Милләт җыены туган тел белән төгәлләнде. Гөлназ Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.